Хайырлы көннәр, менә бүген Дебияз авылында, шушы авылның үзәгендә юл өстендә калган чишмәгә кирдек. Алга таба китсәң тегендә әтнәгә таба юл була. Анда кибетләр, центр дип әйтик инде бу авылның. Монда матур гына күперләр белән шулай ясаганнар. Урнаштырганнар бик күркәм генә чишмә суы җыер өчен кечкенә генә йорт. Нәрсә дип әйтергә кирәк, молодцы, бик әйбәт булган бу. Карагыз әле нинди напор белән ага монда су. Үзебез сатып алсак та суны әрәм итмичә монда килеп рәхәтләнеп баллонга су җыйдым әле. Кирәк икән садакалар салып була. Для благоустройства родника дигән. Ачкычы да ята, тимиләр дә бик әйбәт, бик матур булган бу. Ә без киттек дальше.